Яңалыклар чыгарылышы үз ишин башлап жиберди. Студияда Алина Хисматуллина. Бүгүнкү күндүн түп темалары. Суд приставлары Раковларны фотерсиз калдырды. Хәзер күп балалы гаилә салкын бүлмәдә турырга мәҗбүр. Узак кама. Йөрү бәясе арзанрак, түләү уңайлырак. Ни өчен шалалар социаль карта системасын үз итми? Перинаталь бүлек күченә. Кама балалар медицина үзәгендә генераль җыештыру башлана. Күбалалы гаиләне кичектүрүгә карамыйча фатирдан кудылар исегезгә төшерәм. Кичә без Раковлар гаиләсе турында сюжет күрсәттек. Алар 10 ел элек ипотекага фатир сатып ала. Кредит түләгәндә кыйнаклар килеп тугач торакны сатуга куялар. Хәзер фатир икенче кеше исемендә. Раковлар исә фатир өчен кредитны түләп бетердек ди. Әйтергә кирәк, алар үзләренең квадрат метрлары өчен инде 6 ел көрәшә. Кичә исә фатирга суд приставлары килде. Безнең камера каршында фатирны 13 мартка кадәр бушатырга дигән кагаз калдырдылар. Әмма берничә сагат үткәч приставлар гаиләне башкарма комитет вакытлыча куллануга биргән икенче фатирга күчәргә мәҗбүр итте. Теманы Гүзәл Шагапова дәвам итә. Раковлар гаиләсе элеккеге яшүсмерләр клубына кичә кичке 10-га кадәр күченә ашыгып кайбер әйберләрне онытып калдырдык. Хәзер инде ишекне печатләп куйдылар Светлана Ракова. Беренче төнне Раковлар якыннарында уздыра. Әлегә кием салымнарын, җиһазларын урнаштырып өлгермәгәннәр. Салкын булганга 5 бала һәм аларның әти-әнисе эске киемнәрен дә салмый. 13 яшьлек Данилга аеруча җайсыз. Ул инвалид арбасында хәрәкәт итә. Яңа фатирда махсус тотыну җайланмалары да юк. Нельзя почти передвигаться, надо всегда переворачиваться, назад, вперед опять делать. Еще вон там лестница есть, по лестнице вообще он шатается, может упасть. Бүген җиденче комплекстагы фатирга республиканың кеше хокуклары буенча вәкаләтле вәкиле Сәрия Сабурскаяның ярдәмчеләре килде. Они здесь находились в этой квартире, в течение часа мы разговаривали, они беседовали, исследовали. Они и сами на себе испробовали, что квартира очень холодная. Мы в течение часа здесь находились, и никто из них, ни мы не разделись. Вот, и даже вы сейчас ощущаете, что холод очень. Батареи абсолютно не греют, щели, как я говорила, плесень. Отдел опеки был против выселения. Он категорически был против выселения. Тем более, тому есть все поводы. Сәрия Сабурскаяның ярдәмчеләре әлеге ситуация буенча нәтиҗәләр билгеле булгач кына аңлатма бирергә ризалашты. Әмма шунысы ачык, белгечләр гаиләгә тагын киләчәк әле. Бәлки кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил ярдәме белән фатирсыз калу очрагы буенча җинаять эше дә кузгаталырлар. Дүшәмбе көнне әлеге сорау буенча гражданнар суды узачак. Вакыйгаларны күзәтеп барачакбыз. Гүзәл Шахапова, Алексей Иванов, Яңалыклар. Шалуда социаль юл карталары киң файдаланышка кирип бара. Ләкин автокола Казан белән Әлмәттән шактый калыша әле. Бердәм социаль юл карталары ярдәмендә барлык шәһәр транспортларында да түләү мөмкин. Юл хакы исә 2 сумга арзанрак төшәчәк. Электрон юл картасы ярдәмендә ел дәвамында ким дигәндә 2000 сумга якын акча янга кала дип белгечләр. Бүгенге көндә Шалуда якынча 9000 кеше мондый картлардан файдалана. Бу бик аз. Кайбер автобус йөртүчеләре пассажирның электрон карта ярдәмендә түләвен бик өнә бетерми. Мөгаен халык шуңа акчалата түләүне өстен күрәдер. Шалуда барлык җәмәгать транспорт чаралары да шул исәптән микроавтобусларда юл картасы кабул итәргә бурычлы. По условиям конкурса они обязаны принимать электронные кошельки. Конкурс шартлары буенча алар электрон акча янчыкларын кабул итәргә тиешләр. Кабул итә алмыйлар икән, димәк пассажирны бушлай йөртергә туры киләчәк. Әлегә электрон картаны укый ала торган җайланмалар кайбер микроавтобусларда юк. Пассажир ташучы оешмалар бу вакытлыча күренеш дип искәртәләр. Сейчас мы подыскиваем оборудование. Бүгенге көндә без иң заманча җайланмалар эзләү белән мәшгуль. Электрон карта гына түгел, телефон ярдәмендә дә түләп булырлыкларын урнаштырырга телибез. Эзлибез, сойланабыз. Мәскәүдә тәкъдим ителәр социаль карта оешмасы үз җайланмаларын тәкъдим итә. Кайсы яңарак, уңайлырак, арзанрак, шунысын алачакбыз. Бүгенге көндә транспорт картасының хакы 75 сум, 100, 200, 500 сумлык карталар да бар. Юл хакы 20 сум булса, карта белән ул 18 сумга гына төшәчәк. На данный момент в городе более 200 терминалов пополнения карты. Шәһәрдә электрон карталарга 200 терминалдан акча салып була. Социаль карта оешмасының сайтына кирип интернет аша да акча күчерү мөмкин. Акбар, Сбербанк банкоматлары, барлык почта бүлекчәләре пассажирларга ярдәмгә килә. Якын арада тагын 50 яңа пункт барлыкка киләчәк. Терминаллар эзләп ерак биргә туры килмәс. Бүгенге көндә электрон карталарны Казанда бик актив кулланалар. Пассажирларның 70% юл хакын карта ярдәмендә түли. Проектны оештыручылар Шаллы халкы да электрон акча янчыгының өстенлек ятларын күрә башлар дигән ниятдә. Бер карта ярдәмендә Казан, Түбән Кама, Әлмәт, Яшел Үзән кебек шәһәрләрдә юл хакын түләп булачак. Райнур Агләмтинов, Луис Суфуан, Алексей Иванов, Яңалыклар.
Шолы мәктәпләренә Роспотребнадзор тикшеруе киләм. Белгечләр уку йортларының санитар торышын һәм документлар тутыруны карыячаклар. Монда түр тикшерү план буенча 5 елга бер тапкыр уза. Һәм мәктәпләр аңа бик җитди әзерләнәләр. 52-нче мәктәп кулланучылар күзәтчелеге тикшерүен ничек көтә? Безнең репортажда. Тәнәфескә 5 минут калып бара. Балаларга ашарга тора вакыт. Порциялар суынырга тиеш түгел. Салкын азык санпинны бозу була. Ашхана үзе савыт-саба чиста булырга тиеш. Бу тикшерүчеләр игътибарга ала торган тышкы күрсәткечләр. Вообще проверять у нас раз в квартал, это обязательно. Безне квартал сайын тикшереп торалар, төрле анализлар алалар, кимчелекләр булса җыештырабыз, алдагы кварталда кабатланмасын дип тырышабыз. Роспотребнадзор балаларның дәрес режимында тикшерә. Мисал өчен, әгәр дә 1-нче сыйныфталарга атнага 5 математика дәресе каралган икән, бу норма катгый үтәлергә тиеш. Белгечләр документлар һәм башка материалларын да карап чыга. Расписание, школьное расписание. Мәктәп расписаниесының санитар нормаларга туры килүен озайтылган көн төркемнәрен мәктәпнең гомуми торышын тикшерәләр. Фельдшерлар үз документларын әзерли. Әгәр дә кимчелекләр табылса, мәктәп аларны 2-нче планнан тыш тикшерүгә кадәр юк итәргә тиеш. Төзәтмәй икән, акчалата штраф түли. Рим Әхмәтова, Ксения Антонова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Террорчылык турында телефон аша келгән ялган хәбәрләр Шаллы полиция хезмәткәрләрен борчуга салган. Бу хакта бүген Эчке эшләр идарәсендә узган брифингта сөйләделәр. Полиция искәртә, бомба куелу, янгын һәм башка гадәттән тыш хәлләр турындагы хәбәрләр җинаять эше булып санала. Моның өчен штраф һәм иректән мәхрүм ителү дә каралган. Узган елда мондый очраклар буенча 15 җинаять эше кузгатылган, быел 3. Белгечләр әйтүенчә, ялган хәбәрләрне психик яктан сәламәт булмаганнар, исерекләр яки балалар калдыра. Ашыгыч ярдәм күрсәтү хезмәткәрләре өчен һәр чакыру 20 000 сумга төшә. Возмещать ущерб приходится звонившему или его родителям. В связи с этим необходимо проводить разъяснительную беседу с детьми, довести до них, что их детские игры приводят к серьезным штрафам, искам и к их родителям. А также дети, которые нарушают эти правила, ставятся на учет по делам несовершеннолетних. 13 марттан Камын балалар медицина үзәгенең перинаталь бүлегендә ел сайын үткәрелә торган генераль җыештыру башлана. Үзәкнең төп 8 катлы бинасы 2 атнага агымдагы ремонтка һәм дезинфекциягә ябыла. Бала тудыру 2 катлы блокта алып барылачак, һәм анда обсервация күрсәткечләре булган хатын-кызлар гына кабул ителә. Калганнарны икенче хастаханәгә җибәрәләр. Йөкле хатын-кызның обсервация күрсәткечләре булу-булмавын хатын-кызлар консультациясендә әйтәләр. План буенча төп бина 27 мартта ачылырга тиеш. Шул көннән дезинфекция икенче блокта башлана. 10 апрельдән исә перинаталь үзәк гадәти режимда эшли башлаячак. Закрытие перинатального центра будет двухэтапное. Часть отделений будет закрыта с 13 по 26 марта, вторая часть отделений будет закрыта с 27 марта по 9 апреля. Таким образом, перинатальный центр не прекратит прием женщин в отделении патологии беременности и народовспоможения в течение этого периода. С 10 марта перинатальный центр откроется в штатном режиме. Шәһәрнең ирекле рәссамнары 15 еллык юбилейларын билгеләп үтә. Бүген Крамской исемендәге бердәмлекнең туган көне. Бу шәһәрдә иҗади кешеләрне берләштерүче бердәнбер оешма. Үз союзлары ярдәмендә үзешчән рәссамнар эшләрен күргәзмәгә куя һәм тәҗрибә белән уртаклаша. Юбилей уңаеннан алар күргәзмәне картиналар галереясында оештырганнар. Биредә тәкъдим ителгән эшләр төрле техникада һәм жанрларда эшләнгән. Тик рәссамнар саны гына кими бара. Әгәр оешу вакытында алар 30-га якын булса, бүген алар 12. Күпләре якты дөнья белән хушлаша, кемдер бердәмлекне ташлап китә, яшь рәссамнар исә тәҗрибәлеләре янына ашыкмый. Шуңа күрә бу күргәзмә ирекле рәссамнар турында тагын бер белдерү мөмкинлеге. Культуру народ как бы несем, вот показать красоту наших мест, природы. Ну, частенько же мы же видим, как бутылки там всякие, грязь, вот это вот такое как бы напрягает, а вот какие-то такие вещи, как сказать, красивые, то, что запоминаешь. Любой человек не может жить в замкнутом пространстве, вы, наверное, догадываетесь, поэтому общение дает очень многое. Когда вот работы развешиваешь, видишь свои недостатки даже сам, потому что есть чем сравнить, понимаете? Шаллыга язгы тамчы республика күләм фестиваль килә. Оештыручылар Татарстан шәһәрләре буйлап яшь талантлар эзли. Катнашучылар коллея студентлары үзләрен чәч тараш, пешерү һәм иҗат, актерлык, бию, фотографлар өлкәләрендә сынаячак. Һәр катнашучы 5 номинациядә дә ярты сәгатьлек программа тәкъдим итәргә тиеш. Җыр, бию, театр, үзенчәлекле жанр, арт-профи һәм фото күргәзмә. Фестиваль ай дәвамында Татарстан шәһәрләре буенча сәяхәт итәчәк. Иҗади бәйге исә Чаллыда 25 мартта төгәлләнәчәк.
Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматы без иде. Мин Алина Хисматуллина сезгә күңел ялар теләп сау булашам. Исәнемин булыгыз.